Исәнмесез, балалар. 17 ғасырда Италияда яшәүче танылган математик Галилео Галилей математиканы төрле фәннәргә ишек белән ачкыч дип санаган. Математика дәресен башлыйк, бергәләп тырышып эшлик, барысын да аңлыйк, яңа ачышлар ясыйк. Балалар, минем кулда дәреслек белән дәфтәр бар. Сезнеңчә, кайсы предмет күбрәк урын алып тора? Әйе, дөрес, дәреслек күбрәк урын алып торуын без мәйданнарын чагыштырып белдек. Фигураның мәйданы нәрсә соң ул? Мәйдан яссылыкта геометрик фигураның алып торган өлеше. Дәреслек мәйданы дәфтәр мәйданынан зуррак, ә дәфтәр мәйданы дәреслек мәйданынан кечерәк булуын ачыкладык. Безгә күз чамасы белән чагыштыру юлы булышты. Бүгенге дәрестә без мәйдан һәм аның берәмлекләре белән танышып, геометрик фигураларның мәйданнарын табырга һәм аларны төрле юллар белән чагыштырырга өйрәнербез. Бирелгән фигураларның мәйданнары турында нәрсә әйтеп була? Әгәр дә предметларның мәйданнарын күз чамасы белән чагыштыру кыен булса, аларны берсе өстенә берсен салып та чагыштырырга мөмкин. Дәреслек дәфтәрдән зуррак икәнлеге шулай ук күренә. Ә хәзер туры-почмаклыкның һәм квадратның мәйданнарын чагыштырыйк. Бу фигуралар турында нәрсә әйтеп була? Аларның мәйданнары нинди? Күз чамасы белән яки берсе өстенә берсен салып чагыштырып буламы? Юк, булмый. Чөнки бу фигураларның формалары төрле. Фигураларның мәйданнарын ничек чагыштырырга соң? Квадрат һәм туры-почмаклыкны дәфтәрдә сызарга була. Һәр фигурага ничә шакмактан торганын санасак, квадрат туры-почмаклыктан зуррак икәнлеге ачыклана. Димәк, кайсы фигурада шакмаклар саны күбрәк, шул фигураның мәйданы зуррак була. Фигураның мәйданын үлчәү өчен махсус өлгеләр дә кулланалар. Булар квадратлар, туры-почмаклыклар, өчпочмаклар да һәм башка фигуралар булырга мөмкин. Бу бер төрле өлгеләрне санау юлы булачак. Ә хәзер мәйдан берәмлекләре белән танышып китик. Математикада ягы 1 см булган квадратның мәйданы 1 квадрат сантиметр була. Аны булай итеп язалар: 1 квадрат сантиметр. Зур булмаган әйберләрнең, мәсәлән, открытка, блокнот, пенал капкачлары, дәфтәр тышларының мәйданнарын квадрат сантиметрларда үлчиләр. Өстәл өстенең, тәрәзә пыяласының, стенадагы рәсемнең мәйданнарын квадрат дециметрларда, ә бүлмә идәненең, стенаның, җир участогының мәйданын квадрат метрларда үлчиләр. Мәйдан үлчәү берәмлекләре таблицасына карагыз. Барлык мәйдан үлчәү берәмлекләре квадрат метр белән бәйле икәнен күрә аласыз. Димәк, мәйданның төп берәмлеге квадрат метр. Бу таблицаны истә калдырырга тырышыгыз. Балалар, туры-почмаклыкның һәм квадратның яклары билгеле булса, аларның мәйданнарын табып буламы? Әйе, була. Моның өчен без бу фигураларны квадрат сантиметрларга бүләбез. Нәтиҗәдә туры-почмаклыкның мәйданы квадрат мәйданыннан кечерәк булуы күренә. Башта фигураның буе буйлап ничә квадрат сантиметр урнашканын беләбез. Аннары иңге буйлап ничә рәт урнаша алуын ачыклыйбыз. Туры-почмаклыкның һәм квадратның мәйданын исәпләү өчен аларның буен һәм иңген табырга, ә аннан соң табылган саннарны тапкыр чыгышын исәпләргә кирәк. Мәйдан тиңдәшле мәйдан берәмлекләрендә күрсәтелә. Экранда мәйданны нинди формула буенча табуын күрә аласыз. Бүгенге дәрестә без мәйдан һәм аның берәмлекләре белән танышып, фигураларның мәйданнарын табырга һәм аларны төрле юллар белән чагыштырырга өйрәндек. Нәтиҗә ясыйк. Математикада фигураларның мәйданнарын төрле юллар белән чагыштырып була. Күз чамасы белән чагыштыру, берсе өстенә берсен салып карау, бер төрле өлгеләрне санап алу. Математикада фигураларның мәйданнарын махсус өлгеләр, квадратлар, квадрат сантиметр, квадрат дециметр, квадрат метр белән үлчәү кабул ителгән. Туры-почмаклыкның һәм квадратның мәйданнарын исәпләр өчен без буен иңгенә тапкырларга тиеш. Буларны онытмагыз.
истә калдырыгыз.